Калмыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гүлсүмә Иштанова. Без башкортлар хәрәкәте ирекмәндәре ошо көндәрдә Хайбулла һәм Янсура районында урман янгындарын һүндерүдә катнашып кайтты. Һәм бүген безнең студияла хәрәкәттең җитәкчесе Радик Бәхтиев. Калмыгыз. Радик, шулай итеп, һез урман янгындарын һүндерүдә катнашып кайттыгыз. Был һез катнашкан беренче янгын гына түгел, үткән ел Бөрьян районында ла шулай катнашкансыз. Тәҗрибә бар, димәк? Тәҗрибә бар. Катнаштык, былтыр да шушындый булгачтан отлар янган ишеткәч без былтыр нефтекамнан машина белән килгәник. Быел инде курылтайның бөтен дөнья башкорт курылтайына кушылып, алар белән бергәләшеп, шушы нигә Хайбуллага бардык инде. Һәм бына шулай дигәндә билдәле дөнья көнбайыш диалектында йырланган йырның һүзләре искә төшә. Бары бергә без башкортлар. Шулай без башкортлар берничектә, безнең Башкортстан бит инде. Без үзебез Гәрәй башкортлары булса да, әле мин бер айлык кенә анда Төнгә уруының җыенында. Булай да иптәш егетләр минем җирләрдә дә яшәйләр, соң алар безнең теге якын дуслар, аларның өйләре, аларның җирләре, шуң анда янгын икән ишеткәчтән бармай калу, мин бу дөрес булмас дидем. Без бергәләшеп, бердәмлекне күрсәтү өчен дә инде шушылай барып, булышып бергәләп кайттык. Безнең белән Краснокамнан булса, мин Нефтекамнан бар бер кеше. Дүртилидән Дуван уруы егете, Гәрәй уруыннан 2 кеше булдык инде. Һез Гәрәй уруы башкортлыгыз, бына һез утындырган җирләр, улар үсәргән уруы башкортларның җирләре, әгәр дә шулай параллель килдерһәк, бына үсәргәннәрнең билдәле вәкилләренең бере Юнус Бикпов, шулай бит. Һәм Гәрәйдәрнең, бына һез үзегез Илдархан Мутинның тукымы, Гәрәйдәр дә, үсәргәндәр дә касандыр Буат башында, үткән Буат башында республика автономия өчен көрәш алып барган. Электән бит инде телне бүлмәгәннәр, диалект дигәндәй, тел буенча аерылышы булмаганнар, төрле уру булса да, алар бер-берсенең башкорт икәннәрен аңлаганнар, бердәмләшеп, бергәләшеп, башкорт була күрәләтә, бергәләшеп җыелганнар, бергә йөргәннәр. Шул Илдархан Мутин бит инде безнең ата-бабаларның берсе дигәндәй, дәя була инде. Башкорт автономиясын төзүчеләрнең берсе. Шуңа бергә йөргәннәр, аның бер 2 туган энекәше була буган инде. Ариф Мутин ул да катнашкан шул кул куюда. Шуңа Гәрәйләр алай читтә бик калмаганнар. Шулай бергәләшеп нитеп йөргәннәр. Бүтән походларны, сугышларны карасаң да, тарих буенча һәрбер нинди сугыш булса да, барсына да барганнар походларга, заграничный походка, отечественный сугышка барсында да безгә. 12 елда сугышта катнашкандар. Анда да катнашканнар. Минем ата-бабаларның берсе Крым Азовский походта булган, менә карап утырган документлары булугына түгел әле. Үзенә иптәш алып кайткан походтан. Шул метрикаларга Мәрүскә дип язылган инде. Шуңа төрле хәлләр булгандыр, инде мәхәббәт та булгандыр. Шуңа шундый алай. Әмма шул ук башкорт халкының тормышында бу ру, Гәрәй уруы шулай зур роль уйнаган дип әйтергә мөмкин. Әлбәттә. Бүтән урулар да алар зур роль уйныйлар да. Бүгенге көндә дә кеше менә үзенең кем икәнен аңлар өчен уруын белмәйчә башкорт икәнен белү, аңлау, как-то инде урынын табылмайсың бит инде. Һәрбер уруның үзенең урыны бар. Специализациясы дип әйтергә дә була. Без менә бөтен дөнья башкорт курултаенда менә урулар җыеннарын үткәрәбез. Бик теге тарихларын карап, кемнәрдер теге читкә походка йөргәннәр, кемнәрдер крепостьләр якларга йөргәннәр. Шундый теге специализациядә элегрәк булганнар. Гәрәйдәрнең нинди роле булган? Гәрәйләр административный рак дисәң, советниклар, командующийлар күп. Минем ата-бабаларның берсе кыргыз типтәр итеп кыргыз авылына була, кыргызларны кертәләр Гәрәй җиренә. Ата-бабаларның берсе менә как раз сотник булып Гәрәй авылыннан анда төшә инде ниләргә. Административ бурычлар үтәгәннәр димәк. Аңа сугышка ник алып барырга, шушы типтәрләрне получается кыргыз уруыныкын булар алып барганнар инде. Шундый рольләр. Әйдәүчеләр булган димәк. Дөнья көнбайышта тагыла нинди киң билдәле башкорт урулары бар? Зур урулар. Мәсәлән, Уран уруы Янаул районында гына бар. Бик көчле, элекке, аларның кыпчакларга таба карайлар инде. Тагын инде Елан уруы, ул бит инде буйдан буйга сузылган кыргыз урулары, Иракты,
көчле тоже интересный ыру, mesela Салават Хатхетдинов Иракты ыруынака, ол табын ыруына карай инде. Еней ырыуы бар, оның уже авыллары кәмәде, Краснокамда 2 генә авыл калды, менә Татарстан территориясында күпчелек калдылар инде. Янейләр, җәнейләр дә тиләр бездә, төрлечә әйтәләр. Иң олысы инде менә елан ыруы, алар бер айдан башлап, шул туймазга хәтле дигәндәй төшә. Һәм бик борынгы ыру шулай ук. Борынгы ырулар. Гомумән, бына бер нисектер шунда стереотип бар дип әйтәйекме, күнеккән бит башкорттың 7 ыру дигән һүз бар, һәм шуга бары тик 7 генә ыру икән дип шул 7 ырудың гына атамаһын беләбез, ә бына һанап киткән янәйҙәр, йылан ырулар, улар нисектер безнең игътибарыбыздан ситтә кала. Бу хак түгел, һеч килешмәйбез маша. Конечно, килешмәйбез инде. Ничек инде теге каян чыккан, мин бик кызыксынган да юк. Мин ишеткән бар, теге бик дөрес түгел дип әйтәсе килә инде, 7 генә ыру дип әйтеп. Ничектер 7 ыруны бүтән ырулар 40-тан ашу ыру барлыгы билдәле башкорттан. 40-тан ашып, кайчандыр 50-гә дә җиткән кайбер ыруларның кешеләре булмагачтан без аларны китапка нигә кертмәдек тә дигәндә инде уже. Чөнки кешеләр юк. Менә 7 генә ыру булган, мин шушы ырудан дип әйтү, бу минем уенча үзеңне икенче башкортлардан үскәрәк куярга тырышу дип уйлыймын. Нисектер сикләү һәм шулай бит, үзеңдә сикләү. Башкорт буларак үзеңдә сикләү. Димәк, һин 7 ыру гына дип үзеңдә сикләйһең икән. Шулай бит. Менә электән шушы ыру җыеннары булганда, һәрбер ыруның теге урысча әйткәндә право голоса, тавышы бәләкәй ыру булса да, олы ыру булса да бер тигез булган. Мәсәлән, Тазлар ыруы Балташ районында бай. Анда 6-7 генә авыл булса да, Кыпчакларны мәсәлән килгәннәр тә, аларның теге тавышның көче бер төрле була инде. Теге беркем дә әйтмәй, синең кешеләреңә син слабыйрак ыру дигән шундый элегән ул һәм бәләкәй ыруларга бүленмәгән, демократик күренеш. Территориально да бүленмәгән, алай теге главенствующий 7 ыру да булмаган. Минем белүемчә, шуңа барсы да бер тигез булганнар. Һәм был карашты һәм бына башкорт ырулары тарихы дигән китапта төзегәндә лә күзәткәнһегез һәм яклап киләһегез бүгендә. Шулай да бүген бына санап та күптәр үзләренең ыруларын белергә омтыла, шәҗәрәһен өйрәнә. Әмма ешрак без олы буын вәкилләре үзләренең ыруы, нәселе менән кызыксына дип уйлыйбыз. Яшьтәр бармы? Бына мәсәлән, һезнең хәрәкәткә яшьтәр арасыннан кушылучылар. Яшьләр бар, яшьләр күп кенә кызыксына. Без бит алар өйрәнә дип беләбез, чөнки аларда ниндидер элек мәгълүмат калган да, шушы мода чыккач дигәндә инде, алар сразу булган әзерләрен күрсәттеләр. Әзер заготовкаларын чыгарып күрсәттеләр, әмма безнең бар. Алар хәтергә таяна, шулай. Хәтергә таянып, яшьләр уже нинди шушындай хәрәкәт киткәчтән, алар уже үзләре осознанно яшьләр эшли башладылар, эзли башладылар. Бу теге шундый. Һезнең хәрәкәт агзалары артамы? Арта, көндә арта. Сторонниклар дип әйтәйек инде. Безнең интернетта, WhatsApp группаларында күп кенә кешеләр, ВКонтакте. Интернетта бу эш алып барылды. Интернетта күпчелеге булай теге эпидемиологик обстановка бит инде шир булгачтан бик терелә күрешү авыррак. Һәм бына ошондай үзенең нәсел ыруы, нәсел тарихы менән кызыксынучыларга, уларга әлбәттә ниндидер ярдәм да кирәк. Шул ук китаптар, ниндидер әсбаптар, бына бу яһәттән башкорт ырулары тарихы дигән китап. Һәм тагы ниндей әсбаптар әйтергә? Безнең ыруда, безнең хәрәкәттә менә тел белүчеләр дә бар бит инде, тарих белүчеләр дә бар. Менә мин үзем эскечә укый белмәсәм, белмәгәчтән кичә генә кулга бер фотография килеп эләкте. Бик интересный гына кеше. Тарихында әйтеп китергә була инде. Фотография нәрсә язылганны белергә кирәк. Үзебезнең төркемгә салдык. Сразу 2 специалист язып та бердә тиз генә менә элекке язылганнар язуларны укырга интергә бер-беребезгә булышып, итеп шулай итеп эшләйбез. Гәрәй ыруы буларак, бу ыруның әлбәттә патриоты һәм бына хәзер инде ырулар хәрәкәте киң елдерелде. Һәрбер ыруның үзенең ыру башлыгы файлана, ырулар картаһына карап та яшәгән җирләре билдәләнә. Ниндәй көчле бына шундый ниндәй булырга тиеш ул ыру башлыгы, ул көчле шәхес, артыннан ияртүсе, яшь кешеме, олы кешеме? Менә мин үзем 11 елдан бирле шушы эшне алып барам Гәрәй ыруы буенча. Безнең съезд булган 11 елда беренче тапкыр мине сайлаганнар. Шушы 10 ел эчендә Гәрәй ыруын белмәгән кеше калмады Башкортстанда. Таныттыгыз хәзер. Таныттык бөтенесенә дә, үзебезнең батырларны, үзебезнең матурларны күрсәттек, батырларны күрсәттек, үзебезнең ашамлыкларны һәм
олыгына кешеләр дә төньяк-көнбайышта нинди ору бар дисәң, иң беренче Гәрәй дип әйтәләр, уже үзләре бүтән яктан булсалар да. Мин үземнең эшне бишлегә дигәндә куям, үземнең оруны күтәрәм, халыкка җиткерәмдер дип уйлыймын. Димәк, ыру башлыгы бына шундый Популяризация дип әйтә. Етәкче була белергә тиеш, артыннан ияртә белергә тиеш. Бына бары бергә без башкортлар дигән йыр юлдарын тапшырыбызның башында әйтелгәнек. Хәзер үттек бит инде шәҗәрәләр өйрәнү бик киң таралды. Ошо шәҗәрәне өйрәнү, нәсел тамырында өйрәнү, ул башкорт халкын берләштерүсе ниндидер милли идея була аламы һәзеңсә? Әйе, бу хәрәкәт шәҗәрәләр бит инде ул любой кешедә булырга тиеш дигәндә, нәселсез булмай бит инде кеше. Тамырсыз булмай. Тамырсыз, әйе, кеше бит инде тамырсыз булмай, нәселен белергә тиеш. Ул кашандыр шул ук мәсәлән Мутиннарны да без белмәдек, Илдархан Мутинны мин туган бар икәнне, минем нәнәйгә 92 яше булганда гына сөйләде. Ул менә чынлап, ул вакытта шундый вакыт булган, нәселне яшерә торган. Хәзер без Аллага шөкер тыныч вакытта яшәйбез. Безнең ата-бабаларыбыздан уялырга тиеш түгелбез. Без аларны күтәреп, алар белән мактанып, горурланып яшәргә тиешбез. Менә шушы хәрәкәт булыша да инде безнең балаларга, оныкларга күрсәтергә, аларның ата-бабалары кем булган. Шуңа Горурланып йөрергә тиеш. Горурланырга тиеш. Һәрбер кешенең горурланырлык урыны бар. Эзләргә кирәк, табырга кирәк. Тамашачыларга нинди теләкләрегез бар? Нәрсә дәзе килә. Бер-беребезне аермаyak. Без мәсәлән төньяк-көнбайыш башкортлары, без бүтән башкортларны аермайбыз. Без барыбыз да бер-беребезне башкорт дип күрәбез. Кешенең теленә карап, төсенә карап аермайбыз. Кешегә үзеннән сорайбыз, син кем буласың дип. Бездә шулай диалектлар безнең аерылып тора. Шуны укырга кирәк, тарихны укырга кирәк, диалектларны кызыксынырга кирәк. Укытучыларга да менә мөрәҗәгать итәсе килә инде. Хәзер менә сентябрь уку башлана, балаларга хотя бы бер дәрестә бер тапкыр булса да сөйләп китергә, башкортларның төрле булганын төсенә карап, теленә каерып кына аермаска, бер главный башкорт булып, бердән булып, бергә булырга. Без бергә, шулай бит. Әйе. Зур рәхмәт әңгәмәгез өчен. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп безнең студияла без башкортлар хәрәкәте җитәкчесе Радик Бәхтиев булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.